Hayırlı kеш. 2022 елның 1 июненнән Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар кабул итү башланган иде. Нәфис сүз осталарына гаризаларын 31 октябрьгә кадәр тутырып җибәрергә вакыт бар. Андый-мондый ишетми калган булсагыз, өлгерәсез. Бәйгенең халыкара дигән дәрәҗәсенә күрә премиаль фондта саллы җәмгысе 1 миллион сум тәшкил итә. Быелгы бәйгенең төп үзенчәлеге аның телевизион форматта уздырылуы. Проект өчен бу яңа баскыч булса, катнашучылар һәм оештыручылар өчен аеруча зур җаваплылык. Хәзерге вакытта бәйгенең кайсы этабы бара, яңа формат, яңа оештыручылардан нәрсә көтәргә? Таяну нуктасы студиясында шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәврендә дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмәү билгесе. Быел бәйгенең оештыручылары алышынды. Хәзер аны Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәм белән Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе оештыра. Оештыручыларның алышуы нәрсә белән бәйле һәм аның максатлары үзгәрдеме, юкмы? Шул хакта. Әлбәттә, татар сүзе 3нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе безгә эстафета кебек килде. Без аны эстафета итеп кабул иттек. Әлхәмдүлилләh шөкер, бу Шаян ТВ каналы өчен бик зур бүләк булды. Бик зур бүләк булды дигәндә инде моны сирен без инде мин генә аны әйтеп бетерә алмам. Сирне сез тапшыруны карап тамашачылар белеп бетересез бу сирне нинди сир икәнлеген. Менә иң мөһим инде менә ул безнең концепция белән бергә туры килә. Безнең Шаян ТВның төп максаты бит татар телен үстерү, татар телен популярлаштыру. Татар телен ничек популярлаштырып була, ничек үстереп була? Әлбәттә инде менә татар сүзе кебек шундый дәрәҗәле бәйгеләр үткәреп, һәм безнең Шаян ТВ каналына шундый кадрларда үстерә торган бу татар сүзе бәйгесе. Һәм иң мөһим әйтәсе килә, менә безнең шушы бәйгенең бит төп максаты ул татар телен һәм әдәби мирасыбызны пропагандалау бүгенге көндә. Һәм татар классик язучыларның әсәрләрен популярлаштыру, татар әдәбиятына һәм мәдәниятына кызыксыну уяту. Әлбәттә инде менә бу конкурсның оештыра башлагач безгә бик кызык була башлады. Бөтен яктан да кызык та һәм мәгънәле бу зур конкурс, чөнки без балаларны кичкенәдән тәрбияләргә тиеш. Нәфис сүз осталарында шулай ук без тәрбияләргә тиеш. Шаян ТВның миссиясе бик зур бүгенге көндә. Балалардан башларга кирәк дисез инде алайса. Бер төрле үзгәрешләр була, менә бу телевизион форматта күчәбез дип әйтәбез. Әлбәттә, телевизион бик зур үзгәрешләр була татар сүзе бәйгесенең әйме быел, чөнки бу телевизион формат, аны бөтен кеше күрә дигән сүз әйме. Без бит әлегә хәтле күрә идек аларны социаль челтәрләрдә яки мәсәлән гала концерт вакытында. Менә безнең аша инде Яңа гасыр телевидениесе аша һәм Шаян ТВ каналы аша аны бик күп кеше беләчәк, бик күп кеше караячак һәм әлбәттә инде миңа калса бөтен татарлар горурланачак әле. Менә шундый бәйгедә шундый балалар катнаша, яшьләр катнаша һәм әлбәттә инде өлкәннәр дә безнең битен шикләнмәгән өлкәннәр дә катнаша. Бу татар сүзе телевизион форматта үткәрелү ул татарларның горурлыгы да. Менә бөтен татарлар горурлана чак бу бәйге белән. Һәм иң мөһиме менә анда 30 җиңүче була. Шул 30 җиңүчене без аерым тапшырулар эшләп шуларны күрсәтеп телевидениедә һәм шулай ук социаль челтәрләрдә дә аерым урын алачак. Бәйгенең жюри составына кемнәр керде, Роза, һәм кем бәя бирәчәк безнең яшьләребезгә, балаларыбызга? Безнең конкурсыбызның инде жюри составы бик саллы, дип әйтим. Барысы да танылган дәрәҗәле кешеләр. Әлбәттә инде Разил Исмәгыйлович Вәлиев, Луара Шакирҗан, аннан соң инде Искәндәр Гыйләҗев, безнең жюри рәисе ул Рыкаил Зәйдулла,
шулай ук Рамил Тухватуллин, Гүзәл Сагитова, менә шундый кешеләр безнең килгән гаризаларны кабул итеп, инде бәягә бирәчәк. Татарлар өчен һәм яшь буын өчен җан атып тора торган жюрилар бездә эшли. Әлеге көндә гаризалар дигән сүз чыккач инде күп киләме гаризалар нинди санга ничә кешегә җитәрбез дип чамалыйсыз? Беләсезме, гаризалар килә. Менә көндә ачып карыйбыз, почта яшеген гаризалар менә килеп бара. Шуннан да безнең милләтебездә, халкыбызда менә шундый татар телендә саф сөйләүчеләр бик күп. Менә балалардан алып та, менә хәзер менә гаризалар килә, мин күз салып кына барам. Анда кемнәр генә юк, кечкенә балаларда, 3 яшьлек балаларда, 2 яшьлек балаларда менә тырышып татарча сөйләшә. Менә без дә күз салып алырбыз, һәм жюридан сорыйсыбыз килә. Сез әлеге видеоязмаларны күргәнегез бармы әле? Юкмы? Әлегә юк, әлегә күрсәтәм. Хәзер алайса без сезгә күрсәтәчәкбез. Сирәк саклыйбыз әле без аларны. Аннары бирербез. Балалардан башлыйк. Хәсән Туфан, Юкмаш бабай малае әкияте. Бәлкәй атлы малай мин. Яратам бик борчакны. Борчак аркасында мин. Дөнья күрдем ни чаклы. Юкиләкми. Миләми. Мулисем килә. Сұруда яйдасым, суда алысым килә. Татарстан минем республика, дөньяның ен матур җирендә, халкым аңа исем кушкан, бәхет теләп гомергә. Менә шундыйрак видеолар җибәргәннәр. Быел әйтеп китәргә кирәк, гафу итегез инде бүлдергән өчен Разилә абыйның һәм башка жюри әгъзаларының ни өчен күрмәгәннәрен, чөнки без аларны туплыйбыз һәм ноябрь аендан алып февральгә кадәр жюри безнең бу бүтән килгән гаризалар белән танышачак. Әлегә мин мәсәлән үзем һәрбер гаризаны ачып карадым. Һәрбер видео үзе шундый яхшы итеп эшләнелгән һәм бу күренеп тора инде татар халкының нинди җаваплы икәнлеген. Һәм әлегә кадәр без кабул итәбез, соңга калмасыннар иде, тизрәк җибәрсеннәр иде. Иң мөһиме йоклап калмаска. Разилә абый ничек бәяләйсез? Менә бу бәйгенең исеме бик тә олы мәгънәгә ия. Татар сүзе дигәч мин аның белән яшәп татар теле. Татар теле дигәч мин татар милләте. Шулай үсә татар сүзенең язмышы белән татар милләтенең татар теленең язмышы аерылгысыз. Менә балалар чыгыш ясады, мин сакланып карап тордым. Ул балаларга татар телендә шул хәтле, гыйбрәтле әйтемнәр бар. Мәсәлән, татарлар әйтәләр, баланың теле ачыла дип. Бүтән бер халыкта да баланың теле ачыла дигәнне ишеткәнем юк минем. Димәк, аның теле инде бар бәгырендә, калбендә ул салынган аның, әтиләре, әбиләре, бабалар тарафыннан салынган, без шуны ачырга тиеш. Менә бу татар сүзе, менә шушы балалардан башлап шул аның тел аларга тел ачкычы бирә. Аларның телен ача. Инде өлкәннәргә киткәч, ансы бүтән анда зуррак бурыч тора инде. Нинди тел саклана, нинди тел үсә, ул кулланышта булган тел генә. Менә бу балаларны, олыларны шигырь укыту, хикәя укыту битен кулланышка кертү дигән сүз. Булай да без сөйләшәбез, әмма ләкин әдәбиятта укыйбыз, китапларда укыйбыз, халык укый. Укымый дип әйтеп булмый, әмма ләкин шигырь ятлаганда, хикәя ятлаганда телнең тәме ныграк аңлашыла, ныграк тоела башлый. Менә мин үземне бәлки вакытта, мине 5 яшьтә вакытта Мөхәммәй поэмасын такташын яттан белә идем. Әгәр дә мин аны ятламаган булсам, минем бәгыремә, күңелемә шул хат тирән кермәгән булыр иде. Әле бәлки шагыйрьдә булып китмәгән булыр иде. Бәлки шулай да иде. Чөнки менә шуңа күрә шигырь ятлату, хикәя ятлату шул хәтле кирәкле ул. Аннан соң бит татар теленең бик күп төрле шивәләре, диалектлары бар. Менә бу шигырь ятлату, хикәя ятлату безнең әдәби телебезне өйрәнү өчен, аны әлегә дә бая күңелгә салыр өчен бик тә кирәкле. Төрле шигырьләрдә, төрле диалектларда сөйләшүне мин һич тә гөнаһ санамыйм. Ул киресенчә безнең телебезнең байлыгы гына. Әмма ләкин менә Кытайны алыгыз. Кытайда әйтәләр 100дән артык тел бар дип. Әмма ләкин бер тел бар, Кытай теле. Чөнки аларның иероглифлары, әдәби телләре Кытай теле. Безнең дә кай вакыт миңа сорау бирәләр. Менә телевидениедә, радиода мишәрчәсе яшәй ярыймы? Мәдәм әгәр дә син мишәр авылына килгәнсең икән, сөйлә рәхәтләндереп, әмма ләкин телевидениедә, радиода эшләгән кеше, ул инде үрнәк
эталон телдә, әдәби телдә сөйләшергә тиеш. Разил абый, менә игътибар иттем балалар сөйләгән шигырьләргә дә. Аннан соң сез дә үрнәк итеп китердегез классик язучыларны, классик шагыйрьләрне. Без инде әдәби мирасны әлбәттә пропагандаларга тиеш, ләкин бүгенге көндә менә әдәби тел дигәннән, әдәби телне үрнәк итеп куярлык яшь буын язучылары бармы, яңа материал бармы дип әйтүем инде. Гел бер үк шигырьләрне генә сөйләп йөреп тә булмый бит инде бер караганда. Дөрес әйтәсез, билгеле Кулгалидан, Сәйф Сарайлардан башка безнең әдәбиятыбыз искиткеч бай, һәм ләкин бүгенге көндә безнең менә дигән яшь шагыйрьләребез бар. Аларның исемнәрен атамыйм, чөнки бөтенесен дә атамасам кайберләр үпкәләр, исемен атамыш китсәм. Алар хәтта моңа кадәр булганга караганда да телне катлауландыралар. Кайвакта мин алардан тәнкыйтьлим дә, сез артык катлаулы, артык чәчәкле, бизәкле итеп язасыз дип. Сезнең чәчәкләргә күмелгән шигырьләрегез арасыннан аның җимешен табу хәтта авыр дип. Нәрсә әйтергән теләгәнегезне аңлау авыр дип. Булсын. Bu alarның тел байлыгын үстерә. Шигырь әдәбият нәрсә ул? Әдәбият булсын өчен, бигрәк шигырь булсын өчен иң беренче чиратта синең фикер әйтер сүзең булырга тиеш. Аннары ул әйтер сүзендә дөньяга җиткер өчен, халыкка җиткер өчен синең коралың, тел байлыгың булырга тиеш. Тел байлыгың булмаса, ни кадәр генә зур талантка ия булсаң да, син үз фикереңне халыкка җиткерә алмыйсың. Бүгенге яшьләрдә андый әдәби тел бар. Менә татар сүзе дә бит инде ярдәм итә. Безнең бит шундый номинация бар, үз шигырьләрен, үз әсәрләрен язучы аерым без ул балаларны һәм яшьләрне, өлкәннәрне билгеләп үтәчәкбез. Демәк, алар язучылар һәм башкаручылар шул вакытта. Рамилә ханым, менә номинациялар дигәндә, узган ел яңа номинация иҗади гаилә номинациясе керде. Бу ел шундый яңа номинациялар булачакмы? Быел нәкъ шундый номинациялар калды дип әйтергә кирәк, чөнки без комиссия белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Менә комиссия җитәкчесе Марат Готов улы Әхмәтов белән без гел киңәшләшеп эшлибез һәм аның киңәшләрендә истә тотып без номинацияларны шулай калдырдык. Чөнки мин филармониягә, Татар дәүләт филармониясына бик рәхмәтлемен. Алар үткәреп килделәр бу бәйгене һәм бик күп кенә талантларны, сәләтләрне ачтылар бүгенге көндә. Татар сүзенең үзенчәлекле яклары хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясендә татар сүзе бәйгесе турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Без номинациялар турында, катнашучылар турында, һәм инде күпмедер дәрәҗәдә нинди материал белән эшләргә туры киләчәге турында да сөйләшергә өлгердек. Менә инде осталыкларына килсәк, безнең башкаручыларның Лора ханым, сез инде моңа кадәр да гала концертларын күрдем, әлеге бәйгенең дип әйттегез. Ничегрәк сезгә сәхнә осталыклары, тел осталыклары, сөйләм матурлыгы дип әйтик инде. Нинди өметләр баглыйсыз быелга бәйгегә? Мин менә татар сүзе дигән исем астындагы бу әңгәмәдә шуны да әйтеп китәсем килә, беләсезме? Кайчандыр без студент вакытларда яшьрәк чакта татар сүзен ишетү Казан каласында мөмкин түгел иде. Аны әйтергә дә уңайсыз иде һәм бүгенге көндә мин яшьләрнең ни генә сөйләмәсеннәр, мәктәпләрдә программалар кыскартулар булуга карамастан бүгенге балалар, бүгенге яшьләр, алар инде Аллага шөкер татарча сөйләшүдән уялмыйлар. Менә бу бик зур казаныш безнең милләт өчен. Һәм бу шара, бу бәйге бит инде әйтелде дә, күпме кешене, 3-4 мең кешене китап алырга мәҗбүр иткән, матур әдәбият, сайлау, рухи баю бара. Һәм тагын бер алдагы баскычы. Ул бит әле татар сүзе булай гына әйтү түгел, ул нәфис итеп әйтү, нәфис сүз сөйләү. Ул матурлыкка, сүзнең тәмен белүгә, ничектер үзеңнең йөрәгеңне, шуңа күңелеңне кушып сөйләү, нәфис сүз осталыгы. Һәм менә шуларны күзәткән вакытта мин сөенәм. Төрле төбәкләрдән, төрле яшьтәге кешеләрне карап, канәгатьләнү алабыз. Һәм мин уйлыйм, инде алдагы баскыч тагын шуннан да гыйбарәт булыр. Татарның аның үзенең аһаңы бар, үзенең көе бар. Менә мин сүзләрнең ачык аңламасам да каядыр тавыш, интонация аркылы, бу татарча, бу төрки телдә сөйләшүче дип ишетәм. Һәм менә шул нәрсә югалмасын иде. Бүгенге көндә инде рус мәктәпләрендә укып, русча уйлап, русчадан тәрҗемә итеп
эшләгән журналистларыбыз да күбәйме, һәм менә шушы катнашучылар арасында да менә кайвакыт шушы рус логикасы, татарның тартыклары арасындагы кагыйдәләрне бераз русчалатып әйтүләр күзгә чалына. Менә без шулар өстендә дә эшләрбез дип уйлыйм. Һәм иң яшь хатаны әйтә аласызмы? Иң яшь типик хата дип әйтәләр. Менә узган соңгы елында без бергә утырдык бер күркәм өлкән артистыбыз белән дә микән дигән сүз буталу башлады хәзер. Без каядыр соңгы бер 6-7 ел дип әйтимме, аңа кадәр микән белән икәнне бутау юк иде. Менә ул кайда барды микән? Алай була алмый. Сорау алмашлык кайда булгач, кайда бардымы икән дип сөйләмибез бит, әйме? Ул микән ул м белән икәнне бергә кушканнан килеп чыккан. Шуңа күрә менә шушы. Аннан соң инде руслар да ике тартык бергә килсә, алар менә мигнулин диләр алар, программа диләр. Бездә дә мәхәббәт диләр. Әгәр ике тартык бар икән, мәхәббәт ул икесе дә әйтелә татарда. Кыскасы менә шундый аннан инде тагын кыш бабай, биш бүлмә дигән сүзләр, теге лишбы русларда башкача, аннан инде ничкәләп әйтеп сөйләп тормыйм. Менә шундый нәрсәләрдән арындырып, мөмкин булганда төзәтмәләр кертеп, һәм мин әйтер идем катнашучыларга, мөмкин булса безнең элекрәк артистларыбызның Шамулков, Арсланов кебек сүз осталарының ничектер язмаларын табып тыңларга, тыңлау кирәк, тыңлау. Әгәр дә үзен сәнгатьле итеп укыйм, өйрәнәм дип, каядыр әле бәлки театр дөньясына кереп китәргә теләүчеләр булса, аларга бик матур әдәбият укырга һәм тыңларга. Тыңлаган вакытта аңлыйсың аны. Мин бит бу сүзне булай дөрес әйтмәгәнмен, менә ничек кирәк икән дип. Менә шушындый теләкләр туып утыра һәм канәгатьләнү, ләззәтләнү белән бергә шушылай бераз каядыр әле эшләргә мөмкинлек бар сүзнең, сөйләм буенча. Камиллеге турында. Камиллеге турында. Әз генә хәзер ләззәтләнеп алачакбыз, чөнки Артем Пескуновның чыгышын карап алачакбыз. Аннары Артем сезгә сүз бирербез. Ялай, сугыша җирдә акыл. Күпме җавап эзләгән. Дөньяны үзгәртәм мин бүген. Булмаса, үзем үзгәрә. Разил абый, Афарин дип әйтәсек. Бу Артем бик көчле әйбер. Безруковтан бер дә ким түгел. Шын күңелдән әйтәм. Горурланып торырлык менә. Дөресен генә әйткәндә, менә бүген бу студиядә эшлисем белгәч, һәм теманы кунакларны белгәч, беренче тапкыр чынлап дулкынлану хисе башланды. Разил абый монда, Луар апа монда, һәм Артем бар инде, алар теленең тәртибен белә торган кешеләр. Әйтәм, бу сүздә басым кайда икән инде, монсы дөрес булыр микән инде, ише уйлар бер-бер йөри. Профессиональ актер кеше буларак, менә бу яктан берәр төрле шаккаттырган, гаҗәпләндергән кешеләр булдымы? Кара әле бу миннән дә остарак сөйли икән бит, кайда йөрде икән бу бала дигән андый ачышлар булмадымы үзең өчен? Мин бит инде гала концертта гына күрдем балаларны. Узган бәйгеләрдә минем тормыш иптәшем Риздә карады аларны. Ул гаҗәпләнеп, сокланып кайтадыр, әлбәттә балалар белән әлбәттә кимчелекләре дә була инде, Луар апа әйтеп китте, ниндиләре икәнен, төрлесе була. Гомумән менә хәзер әлегә күптән түгел караган балаларны күрәсең дә инде күз тимәсен дип карыйсың бит, күз тимәсен дип. Чөнки балаларны әтиәниләр, бездә үзебездә әтиәниләр нәрсә беләндер кызыксындырырга тырышабыз. Кызыксындырыр әйбер алар үзләре дә кызыгалар, кирәкмәгән әйберләр белән дә кызыксыналар. Кызыксынучы әйберләр, кызыксынырга әйберләр күп, ләкин менә алар татар теле, татар сүзе белән кызыксындырырга кирәк. Алар татар сүзе белән кызыксынып, аларны әлбәттә әтиәниләр аңа этәрергә тиешләр. Менә улым, кызым, кара әле, менә бит чыгыш ясыйлар, ничек матур. Буш сүз булып калмасын өчен сезнең үзегездә дә малай үсеп килә, ничек кызыксындырасыз татар телен? Гел татарча сөйләшәбез. Балалар бакчасында да гел татарча сөйләшә, гаҗәпләнәләр, сокланалар. Мин әйтәм, күзгә тимәсен инде балага, әлегә татарча сөйли, иртән торып хәерле иртә ди, тынычлык дип кирип китә. Шуңа күрә мин горурланам, киләчәктә дә шулай булсын дим. Гомумән, без инде артистлар, бигрәк тә татар мәдәниятендә эшләгән кешеләр, алар балаларын
бигрәк тә татарча сөйләшергә өйрәтергә тиешләр, алар татарча белергә тиешләр. Чөнки күз уңындагы кешеләр. Әлбәттә. Аннан соң татар сүзе, бу бит инде ниндидер җиңүләргә илтә торган әйбер. Шушы татар сүзе белән. Димәк, бала шушы бәйгедә катнашып, җиңә икән. Әгәр дә катнашу үзе җиңү бит инде ул. Катнашып нәрсәдер җиңә икән. Димәк, ул татар сүзе, татар теле белән ниндидер җиңүгә ирешкән. Бу бит инде зур сүз. Татар сүзе белән менә катнашып, шунда мин җиңдем. Ул бит үзенең дусларына, үзенең якыннарына, иптәшләренә, әти-әнисе горурланачак, барысына да сөйли һәм бу әлбәттә зур популярлаштыру. Менә әлеге бәйгенең даны таралдымы? Ягъни беләләрме татар сүзенең нәрсә икән, нинди бәйге икәнен, катнашырга телиләрме? Безнең инде күбрәк театрда бигрәк тә беләләр, инде мин профессионаллар арасында катнаштым. Анда бигрәк тә беләләр, үткән елларында беләләр. Хәзер инде менә телевизион рәвештә узгач, миңа калса инде тагын да популярлаштырак, тагын да беләчәкләр. Гомумән, аның даны еракларга таралырга тиеш. Дөресен әйткәндә, менә узган конкурста, Габдуллатка исемендәге Татар дәүләт филармониясе уздырган конкурста инде анда Казакстаннан да, төрле чит регионнардан да, чит төбәкләрдән дә катнашучылар күп булды. Безгә дә килә, менә Төмәннән килә, Казакстаннан килгән заявкалар, гаризалар да бар. Аның даны чыннан да еракларга таралган. Роза, бу урында безнең тамашачылар куркыбрак калырга мөмкин, чөнки без Артемның видеосын күрсәттек беренче, аннан соң профессиональ актерлар турында сүз бара. Үзешчәннәр белән профессионаллар номинациясе аерыммы? Ул белмәгән кешеләр булса һәм ничек итеп бүләсез, нинди принцип буенча? Әйе, безнең конкурсыбыз, бәйгебез инде 2 номинациядә уза, шигърият белән проза, һәм һәрбер номинациядә берничә 6 категория бар, һәм алар барысы да бүленгән. Беренче категория ул 10 яшькә хәтле, икенчесе 10 яшьтән алып 11 яшьтән алып 17 яшькә хәтле, 18 яшьтән дә өлкәнрәк, бердә инде үзешчән катнашучылар катнаша ала. Шулай ук безнең үзе язган шигырь номинациясе бар, һәм иҗади гаилә әйтеп киткән идек, һәм профессионаллар өчен аерым номинация каралган, һәм инде анда премиаль фондта башкачарак, бераз гына инде югарырак та бәяләнә. Шунысын да әйтеп китәсем килә, менә безнең профессиональ артистларны әйме алсак, Галиәскәр Камал, Әкият Курчак театры, мәсәлән, Кәрим Тинчурин театры, һәм шул Әлмәт, Әтнә, Буа театрларны алсак, андагы безнең профессиональ артистларга күз тимәсен. Алар чыннан да менә телебезнең ямен, тәмен белеп, шундый матур итеп саф татарча сөйләшәләр, сөйлиләр, һәм безнең конкурста катнашсалар, әлбәттә инде безнең конкурсыбызны, бәйгебезне ямьләндереп җибәрәчәк. Иҗади гаилә номинациясе бүген берничә тапкыр телгә алынды, һәм иҗади гаилә номинациясендә җиңү яулаган кунагыбыз да бар. Ул Елена ханым, исәнмесез? Сез әлеге бәйгедә ничек катнашырга булдыгыз? Шулай бер кунактан машинада кайтып барабыз. Айткан вакытта сотовыйны актарашасың бит, инде карап торасың, нәрсәләр бар икән. Шушы татар сүзе бәйгесен күрдек. Карагыз әле, мин әйтәм, безнең гаиләдә мондый шигырь сөйләүчеләр күп бит. Тиз генә сеңелләремә шалтыраттым. Без өйдә 3 кыз, 3 егет тәрбияләнеп үстек. Менә сез әйттегез әле монда шигырьне балага көчләп өйрәтү турында. Безнең гаиләдә андый нәрсә булмады. Өлкәнрәкләр шигырь ятлаган вакытта без кичкенәләр шуны күрәсең нигезе салынгандыр инде аның. Без шуны эләктереп алып, инде алар артыннан без сөйли торган идек. Бу конкурска да тиз генә сотовыйымнан шалтыратып алдым. Сеңлем, синең бу шигырең юкмы телләр темасына? Чөнки без барыбыз да дип әйтерлек, авылда булсак та, профессионал булмасак та, авылда без мәдәни учакның үзәгендә кайныйбыз. Сеңелләрем дә концертларны, сабан туйларын алып барабыз. Шуңа күрә инде мин тиз генә бардыр буларның ятланган шигырьләре, әйдәгез кушылып шигырьләр сөйлик дидем дә, һәм үзебезгә кунакка дәштем. Үзебезнең гаиләбез, һәм Мишуриннар, 3 кыз, чынлап та сеңлем Резида Вәлиеваның изге мирас шигырен башкарды. Без үзебезнең авылыбызның халык артистыбыз Георгий Ибушевның телләр турындагы шигырен башкардык. Ә инде кызым минем кичкенәдән, безнең үзебезнең гаилә ансамблебез бар. Ул кичкенәдән Энҗе Мөэминованың иң матур тел минем, тел иң матур ил безнең ил дигән җырны башкара иде. Һәм без аны гомуми җыр итеп алдык. Шулай итеп, иптәшем баянда уйнап, без шушы чыгышны җибәрдек. Репетиция бер генә мәртәбә булды безнең идә. Һәм һич тә уйламадык, без шушылай җиңеп чыгарбыз дип. Менә үз тарихыгызны әз генә соңрак сөйләрсез, чөнки бездә хәзер хәбәрләр чыгарылышы, аннан соң дәвам итәрбез төгәл ярты сәгатьтән.
Хәерле кич. Яңалыклар чыгарылышына кадәр без татар сүзе бәйгесе турында сөйләшеп, Елена ханым белән аның ничек итеп шушы бәйгегә килеп эләккәне турында күпмедер дәрәҗәдә очраклы дип әйтсәк тә була инде. Сөйләшә башлаган идек. Елена ханым, алайда ярар шундый фикер булды. Гаилә белән җыелдыгыз, рәхәтләнеп шигырь сөйләдегез. Монысы гадәти әйбер. Ләкин конкурсның бәйгенең бит аның төрле баскычлары бар. Менә югарырак үрмәли башлагач, як-якка каранып башкаларны күрә башлагач, бер төрле кире уйлау, шикләнү хисләре тумадымы, бездән булмас инде дигән. Чынлап та филармониягә чакыру алгач, башта каушап калдык. Һөнәри артистлар арасында без югалмабызмы, без гади укытучылар. Һәм туктагыз әле, без тирә-юньдәгеләрне күзәтик, үзебезне күрсәтик дип килдек. Ләкин чынлап та җиңәрбез дигән уй безнең башыбызга кирип тә карамады. Һәм минем рәхмәт әйтәсем килә шушы форсаттан файдаланып, татар сүзе бәйгесен оештыручыларга, жюрига бик зур рәхмәтлебез. Алар бик игътибарлы, ихтирамлы һәм шул ук вакытта таләпчән дә. Сезгә берәр файдасы булдымы? Тагын бер төрле үсеш алдыгызмы үзегез өчен? Әллә белгәнне сөйләп кайттыгыз да, шуның белән Аллага шөкер. Юк. Нәниләрдән башлап өлкәннәргә кадәр һәрбер шигырь үзебезнең менә тәндәге кылларны тирбәтте инде. Шул кадәр матур тапшыру. Безнең, мәсәлән, мәктәп укытучыларыбыз да шушы ярышта катнашырга дигән теләк белдерделәр. Без аларны да тәэсирләндердек шушы сөйләп, шушы ярыш турында. Бик матур бәйге булды. Рәхмәт чакыруыгызга. Сезнең номинациядә җиңү яулаган Гөлнара Нурмөхәммәтова гаиләсе дә бар. Ул безгә үзенең видео сәламен җибәрде. Татар сүзе, туган телебез. Әлбәттә гаиләдән, әти-әнидән башлана. Бездә үз балаларыбызны милли җанлы, үз телләрен белүче, тарихыбызны онытмаучы шәхесләр итеп тәрбияләргә тырышабыз. Татар сүзендә гаилә номинациясе барлыкка килгәч, без бик нык сөендек һәм чын күңелдән ихлас тырышып бу конкурста катнаштык. Үз чыгышыбызда без гаиләбезнең тормыш кыйммәтләрен күрсәтергә тырыштык. Һәм гомумән бу конкурсның безнең гаилә өчен бик файдалы булды, чөнки ул безне тагын да берләштерде. Балаларыбыз да әле дә ул шигырьләрен онытмады. Көзгегә карап, үзләренә сокланып, мин татар дип сөйләп йөриләр. Андый конкурслар күбрәк булса, бигрәк гаилә белән бәйле конкурслар күбрәк булса, без инде үзебезнең милләтебезнең бәлки милли үз аңын тагын да ныгыта алыр идек. Дөресен әйткәндә, татар сүзе дигән вакытта хәзер ничектер бәйге дип әйтү генә азрак та сыман миңа, бигрәк тә инде менә 3нче елы башланып килә, һәм ул инде телевизион бәйге буларак та игълан ителде. Разил әфәнде, менә бу хәрәкәтнең дип әйтик инде. Тагын да үсеш мөмкинлекләре булыр микән? Чөнки менә сезнең белән сөйләшкән вакытта ул бәйге аша без бит театрларыбызга да милли кадрлар, әзер кадрлар таба алабыз. Алга таба бәлкем ул тагын да киңәер һәм бәйге форматыннан остаханәләргә дә күчә алыр. Шуннан да бу татар сүзе ул дөрес әйтәсез, ул бәйге генә конкурс гына түгел. Бу киләчәк татар кешесен тәрбияләү. Менә татар кешесе ничек булырга тиеш, ул ничек сөйләшергә тиеш. Аның туган теленә мөнәсәбәте нинди булырга тиеш. Менә сез бик кызыклы сорау бирдегез. Бүгенге көндә иң кулланышта киң булган хаталар татар телендә дип. Бүгенге көндә иң безнең авырткан җире ул калька. Без урысча уйлыйбыз, без дип әйтәм инде, мин урысча уйламыйм, мин татарча уйлыйм. Бик күбебез урысча уйлыйбыз, һәм шушы җөмләләребезне дә урыс җөмлә төзелеше белән төзибез. Туры тәрҗемә бирәбез. Турыдан-туры тәрҗемә, калька ясыйбыз. Менә инде күп мәртәбә әйтте, һаман кабатлана бит. Роль артына утырабыз ди. Рольнең артына утырсам, җол күренми, артына чыганы киреп утырасың. Рольгә утырабыз дип татар бит. Өстәлнең артына, түгәрәк өстәлнең артына ничек утырасың? Аның алды кайда да арты кайда. Менә андый нәрсәләр искиткеч күп. Мин һәр вакыт әйтеп киләм. Монда телевидениедә яңгырый, радиода яңгырый, булай сөйләмдә дә бәрәңге чистартабыз диләр. Бәрәңгене чистартмыйлар, әле шиләр. Урысчадан турыдан-туры тәрҗемә. Карны чистартабыз диләр, карны чистартмыйлар, кириләр. Менә андый урысчадан турыдан-туры тәрҗемәләр шул хәтле күп. Аны аягын сындырырлык кирәк битсәң.
Татар теле бит мин дә әйтә башладым алданрак, баштарак. Татар теле бик күп төрле ул дип. Урам теле бар, ул да бит татар теле. Сүгенү сүзләре бар, алар да татар сүзләре. Кухня теле бар, анысы да татар теле. Менә шушы бөтен күп төрле телләрдән соң менә бу менә телевизион конкурсы булуына бәйләп аңлатмакчы булам. Телевизион конкурсы булуы аерым бер зур мәгънәгә ия. Аны бит күпме кеше карый һәм менә татар теле нинди булырга тиеш ул дип уйлый. Үрнәк тел дип. Менә мин үзем татарның әдәби телен аңлый башладым, Айрат Арслановларны тыңлый башлагач. Менә әйтәм, нинди матур икән бит безнең туган телебез. Менә ничек сөйләшергә кирәк икән. Билгеле, әткәй дә, әнкәй дә, әби дә, бабай да, күршеләр дә өйрәтте миңа татар теленә. Укытучы да өйрәтте. Әмма ләкин Айрат Арсланов кебек миңа дәрес биргән, әдәби тел дәресе биргән бүтән бер кеше дә булмады. Менә шуннан да без үзебезгә кунак чакырганда да тапшыруга име, аларның күбесе әйтә, юк, мин килер идем, әмма әдәби телдә сөйләшмим дип. Аның белән сөйләшә башлыйсың, хәтта сөйләм теле дә юк. Менә бу сөйләм теле белән әдәби телне айырыйга нәрсәдә айырма? Әдәби телне беренче әдәбиятны укырга кирәк. Анда бөтенесе аны булай гына аңлатып булмый. Дәресләр белән генә менә бу сүз әдәби, бу җөмлә әдәби, җөмлә дип. Әгәр дә сез әдәбиятны, мәсәлән, Әмирхан Яникине укысагыз, менә шунда күрәсез инде. Нәрсә ул әдәби тел? Тукайның шигырьләрен укыйсың икән, Муса Җәлилне укыйсың икән, башкаларны укыйсың, Сибгат Хәкимнәрне хәзрәтен. Менә әдәби тел. Бары тик укып кына менә әдәби сүз конкурсының бәйгесенең кыйммәте дә шунда. Укымыйча, сөйләмичә аны аңлатып булмый. Бары тик укып кына менә атышынып була. Менә бер көнне кичә булды, Фәрит Хәйруллович Мөхәммәдшин сөйләде. Мин татар телен ничек өйрәндем? Күзгегә карап шигырь укыйдым ди. Шуннан да ул 3-4 сүз генә беләдер. Моннан бер 20 еллык Фәрит Хәйруллович. Хәзер рәхәтләнеп сөйләшә, менә күзгегә карап кычкырып шигырь уку, хикәя укугым мен чын әдәби телдә сөйләшергә тырышу бик зур мәктәп. Бу очракта инде көзгә генә түгел, тулаем телевидениене бөтен ресурслар. Зур көзгә инде, телевидение зур көзгә. Остаханәләр турында да әйтеп киттек. Белгәнемчә, алар быел бар ул остаханәләр. Разилә абыйга өстәп әйтәсем килә, әдәби телне белер өчен, әдәби телдә сөйләшер өчен татар сүз бәйгесендә катнашырга кирәк. Шулай бит, Разилә абый? Сез яны әйтеп киттегез инде. Каналын карарга кирәк. Шул Шаян ТВ каналы дигәннән бер сорау бар. Разилә абый, менә ул әдәби сөйләмне күрсәтергә кирәк, менә нинди булырга тиеш ул, әйеме? Менә андый куркыныч юкмы? Аны тыңлаучысы булса бик күрсәтерсең. Юк торып ала белүчесе булса, аны кабул итә белүчесе, сеңдерүчесе булса. Бу очракта татар сүзе бәйгесе бер төрле матур витринага, киштәгә куйган бер бәйге генә булып калмас микән? Аны аңларлык, аның матурлыгын аңларлык буын нәрсә хәлдә безнең бүгенге көндә? Шаян ТВга нинди балалар килә? Табу авырмаларны һәм аларны өйрәтүе никадәр авыр. Менә шул әдәби сөйләмне йоктыруы. Әлбәттә, Шаян ТВ каналына бик күп балалар киләләр. Аларның акцентлары да булырга мөмкин. Бер киләләр акцент белән, икенчесе килгәндә инде алар үзгәртәләр һәм үзгәрәләр. Бүгенге көндә Шаян ТВ каналында татар телен белергә теләгән, татар телендә матур итеп, ләззәтләнеп сөйләшергә теләгән балалар киләләр. Яшь буын килә. Һәм мин бик шатмын шундый балаларны күрүгә, аларның шундый ымтылуларына бик шатланам. Шундый ымтылышларын күреп без аларны үстерәбез. Алар бер тапшыдан бер тапшыга үсә баралар. Безнең үзебезнең алып баручы һәм хәбәрче булып эшләүче балаларыбызга да 100 кеше. Тамашачыларга килгәндә инде әлбәттә тамашачылардан менә мин бик күп җаваплар алам һәм әти-әниләр белән очрашканда әйтәләр, ничек соң ул балалар сөйләшәләр чытыр-чытыр татарча, ник минеке сөйләшми дип инде алар өйрәтә башлыйлар, уяна башлады. Шаян ТВ каналы ачылганнан бирле татар уяна башланды. Димәк, без минем үземнең дә ишеткәнем бар, Шаян ТВда төшәр өчен алар махсус татар телен өйрәнә башлыйлар. Һәм андый балалар сездә бар. Димәк, без әзер кеше килә дә, менә татарчаны камил белгән бала килә дә, шундый бала гына Шаян ТВга алып барышырга дигән. Мин бит инде ялгыш фикер. Әйтеп киттем, мәсәлән, аларның теләкләре бар, алар киләләр. Аннарысын күрәләр, анда балалар белән аралашалар. Безнең бик күп чаралар бар, безнең концертларда без куеп йөрибез бит инде. Аралашалар, тартылалар һәм өйрәнәләр татар телендә. Без бит инде син татар әгәр дә аның сәләте бар икән, әлбәттә инде бөтен Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә сәләт бирә, һәрбер балага. Без шул сәләтне күреп алып үстерә торган бүгенге көндә шундый телевидение, алар татар телен килә өйрәнәләр, йөри өйрәнәләр безгә килеп өйрәнәләр. Тик торганнан гына килеп чыга торган әйбер түгел. Менә бөтен җаваплылык Шаян ТВга төшмәсен иде. Гомумән нәфис сүз мәктәбе бүгенгедә ни хәлдә? Бармы ул гомумән нәфис сүз мәктәбе? Нәфис сүз мәктәбе ул күбесенчә әлбәттә театр уку йортларында.
музыка училищесында да бар ул. Һәм аннан чыккан укучыларыбыз шөкер, матур гына сөйләшәләр. Менә мин күптән түгел премьерда булдым, хан кызы турындык, яшьләр, студентлар анда төп рольләрдә телләренә мин бик канәгатьлек белән тыңлап утырдым. Шуңа күрә махсус сәхнә теле булган җирдә әйбәт кенә сөйләшүчеләр чыга. Ләкин менә журналистика факультетында бүлегенә дә каядыр кертергә кирәк иде. Татарча сәхнә теле дигән кебек тел дөрес сөйләм телен киләчәктә бәлки менә буны эшләп булыр. Шуннан да ул бу мөмкиндә юк. Аннан соң менә мин сүз уңаеннан әйтеп китәсем килә. Һәр кемгә, һәр барчабызга, катнашучысына да безгә үзебезнең телебезне менә Разил әфәнде әйтә дә башладым. Рус сүзләре кушып сөйләүдән арынырга кирәк бик нык. Менә мин бер генә мисал китерәм. Бер елны читтә Сочи шәһәрендә ял вакытында анда семинар булды. Татарстаннан килде татар теле укытучылары һәм Чечнядан бар иде. Менә мин шунда татар теле укытучыларыбызга әйттем дә, чөнки мин аларның сөйләмнәрен тыңлыйм, ярты сүзләренә рус сүзе кушалар. Мен әйтәм, менә тыңлагыз әле Чечня кешеләрен, хатын-кызларны. Бер генә рус сүзе ишетәсезме? Юк. Менә бездә дә татар теле шундый бай. Нигә сез үз сүзләребезне тапмыйсыз? Нигә сез кушасыз? Менә бу культурасызлык билгесе. Бу сүзне миңа кайчандыр Заһидә Тинчурина, Кәрим абый Тинчуринның хатыны әйткән иде. Культуралы кеше русча сөйләшсә, рус телендә генә, татарча сөйләшсә, татар сүзләре белән генә сөйләшергә тиеш дип. Менә бу да безнең татар сүзен алга камилләштерергә бер зур мөмкинлек бирә торган сәбәп бу. Гомумән, әлбәттә, сөйләм өстендә хәзер менә нәкъ сез әйткәнчә камилләшү буенча эш алып барырга кирәк, остаханәләр оештырырга кирәк. Мин Шаян ТВ-ны карыйм, очраган вакытта һәм мин шаккатам. Алар бик оста сөйләшәләр, аларны сез үзегез дә өйрәтәсездер. Һәм төрле тапшырулар барган вакытта, бәлки журналистларны тыңлаганда да ниндидер бер гомуми режиссер булып, сәхнә телен белүче, каядыр төзәтмәләр кертеп, кагыйдәләр әйтеп баручы, менә шундый бер төрле кирәк. Чакырылган булса да бер белгеч кирәк сүзләр. Әзерәк кагыйдәләрне әйтеп, ярдәм итеп җибәрү йөзеннән. Шулай. Татар сүзенең киләчәге хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Хәерле кич, Таян ноктасы студиясында татар сүзе бәйгесе һәм инде әдәби сөйләм турында, нәфис сүз турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Әйтеп узылды шундый тәнкыйть һәм ул нәрсә дип әйтим инде, дөрес тәнкыйть. Журналистика өлкәсендә дә бүгенге көндә сөйләм теле дигән әйбер, дөрес сөйләм дигән әйбернең аксаган урыннары бик күп. Ләкин бу урында үзебезнең цехны дип әйтик инде, ничектер аклабрак әйтәсе килә. Дөрестән дә менә белгечләр кирәк, әйтеп торучы, киңәш биреп торучы белгечләр кирәк. Бу очракта Яңа гасыр каналына киләбез икән. Разил абый үзе монда басып тора. Аның хайран төзәтмәләре килеп бара, сценарийларга, әйтелгән сүзләргә һәм башкаларга. Бу яктан инде һәр нәрсә үзебездән тора булып чыга. Чөнки чакырып китерергә була Разил абый кебек кешеләрне һәм менә шундый тел белгечләрен. Разил әфәнде, бүгенге көндә менә киңәшләргә колак салу ягыннан ничегрәк икән? Ни дәрәҗәдә нәтиҗәсе бар сезнең андый тәнкыйть сүзләренә? Киңәш бик кызык нәрсә бит ул. Әгәр дә төпле, дәлилле итеп, ышандырырлык итеп киңәш бирәсең икән, колак салалар. Әгәр дә инде син дөрес әйтмисең, менә бу әйтелә кирәк дисәң, ул аның бер колагыннан кирәк, икенчесенә чыгып китә. Менә шуңа тырышырга кирәк, дәлилләп аңлатырга. Ни өчен алай ул? Ни өчен булай түгел ул? Мин инде монда телевидениегә эшкә килгәч, иң беренче башлаган идем һава тырышыннан. Чөнки телевидение, радиода халык иң күп тыңлый торган тапшыру һава тырышы. Чөнки ул бөтен кешегә дә кирәк. Юлга чыгам ул, яисә башка нинди кием кияргә, шуңа күрә һава тырышын тыңламыйчы булдыра алмый ул. Шуңа күрә телевидениедә, радиода мөһим булмаган гомумән нәрсә юк. Һәрбер сүз анда чамалы булырга тиеш. Менә мин әле генә фикер алыштым сезнең белән. Без инде иң гади элементар нәрсәләрдән башларга кирәк. Мәсәлән, фамилияләрне дөрес әйтү. Венера Ганиева, Венера Ганиева дип әйтәләр. Аны бит Ганиева дип әйтергә була инде. Югыйсә бер колагына керсә бит инде алар чыкмаска тиеш аннары. Андый нәрсәләр, андый фамилияләрне дөрес әйтмәү, сүзләрне дөрес әйтмәү, шул хәтле о хәрефен әйтмиләр инде. Вакытта вакыт дип әйтәләр инде.
шәһәрне шәһәр дип әйтәләр. Андый нәрсәләр искиткеч күп. Әле менә киләчәктә бәлки аерым бар мастер-класслар оештырырга кирәктер. Менә телевидение яисә радиода чыгыш ясаучылар өчен әлбәттә белгечләрне чыгарып, менә безнең Рузал Юсупов дигән бик зур белгечебез бар, академик ул. Шул хәтле телнең бөтен нечкәлекләрен бик яхшы белә. Менә Резидә безнең укыта театр училищесында, ул да шул хәтле телнең нечкәлекләрен театрган. Ул һәрбер театрда бар андый кешеләр. Югыйсә кайбер театрларда мин кайсы театр икәнен әйтмим. Аның баш режиссерына бер көн әйттем мин. Мәтәм опер театрында опер барган вакытта шит телдә барган операның театрның маңгайына язып баралар. Теге бик шик строка дигән шикелле теге җигәрә торган хәрефләр белән язалар. Мәтәм сезнең татар спектакль, әмма ләкин мин ярда сүзегезне аңламыйм. Шуңа күрә сез дә татарча язып барсагыз иде мәйтәм. Мин аңлар идем сезнең спектакльләрегезне. Бу инде менә әлеге дә баягы сәхнә теле дигән дәресләрнең булмау яисә җитәрлек дәрәҗәдә булмау турында сөйли. Я игътибар бирмәү ул дәресләргә. Сүзен үткәрү сәхнә телен сәхнә теленә бик кирәк. Чөнки әйткәнемчә артист сүзе, театр сүзе, телевидение, радио сүзе ул үрнәк булырга тиеш. Тагын бер үрнәк булырдай видеоязма тәкъдим итәбез сезгә, аннан дәвам итәрбез. Ник ошамый безгә Сандугачның җыры? Сандугачның буе кыска, җыры озын, гармония кайда монда? Диде кызгын. Сайравында аның нинди мәгънә булсын? Диапазон дигәнендә яшен суксын. Зәңгәр күктә бездә ясыл кышлар барда, вак төякләр нигә кирәк? Диде карга. Мин аңа нихәл тәти кыз дигәч ширканып кына әйтте бу. Я татарский белмәс. Эй, Ходай, мин әйтәм, урың безнеңчә белми икән. Нишләрмен дим, мин бит бары дим татарча иҗат идем. Син мине зинһар Ходай дим, Казанга кайтарсана. Җир кызы вузда укый һәм бии татарчада. Ул Тукайны укый алырлык түгел дә белемнәре. Элиф баврас төзәлсә укый да белер әле. Яңгыр гөрелтесе йырынтыларын сикереп чыга-чыга, кәҗә сукмакларын аралый-аралый йөгерешкән озын торыклы йылгыр кылганнарга тотынып, ниһаять тау башына менеп җитәсең дә, борылып аска карарга кыймый торасың. Борылуың була. Меңләгән үлән исен, болын һәм болыт дымын, ком һәм кояш исесен сеңдергән сихәтле, куе, тыгыз җил тыңга килеп каплана. Дөрестән дә үрнәк дип әйтерлек, чөнки профессионаллар бу очракта, актерлар һәм инде телевидение алып баручылар. Артем Шолоңайдан сезгә сорау, әдәбиятны укырга кирәк, сүздә юк, матур әдәбият инде ул тиешле әйбер, барыбыз өчен дә. Моннан тыш, менә шундый татар сүзе кебек бәйгеләрдә катнашу һәм җиңү яулау өчен нинди исемлекне әйтеп узар идегез? Бәлкем бардыр аның берәр төрле методикасы дип әйтимме инде, аның ниндидер кагыйдәләре. Кагыйдәләре юктыр инде, үз күңелеңә якын булган әйберне, аңлаган әйберне сөйләргә кирәк. Бигрәк тә мин моны киңәш итеп әйтер идем өйрәтүчеләргә, әти-әниләргә, балаларның нәрсә сөйләгәнен аңлап сөйләсеннәр. Былай гына сүз ятлатып, ниндидер татар сүзләреннән торган җыелмалар ятлатып кына алай, әлбәттә, моның да ниндидер өмете бардыр инде, ләкин миңа калса юк. Ул аны аңларга тиеш, ул әсәрне яратырга тиеш, нәрсә турында икәнен белергә тиеш. Шуннан соң шул чагында нинди генә әсәр булса да, ул аны якын итәчәк, белеп, аңлап, дөрес итеп сөйләшәк, күңелен биреп сөйләячәк. Гомумән, бу инде профессионалларга да кагыла дип әйтергә кирәк. Бүтін жаның, тәнің белән әсәрне аңлап, нәрсә әйтергә теләгәнеңне аңлап сөйләргә кирәк. Авторның нәрсә әйтергә теләгәнен аңлап сөйләргә кирәк. Шул чагында әлбәттә син тамашачыга барып җитәсең. Әгәр дә бу әсәр сиңа барып җитмәгән икән, ничек син ул әйберне тамашачыга аңлата алачаксың? Ничек син аның йөрәгенә барып җитә алачаксың? Берничек тә. Шуңа күрә инде әлбәттә балаларга аңлату авыррак инде ул. Шуңа күрә миңа калса ниндидер авыр материал ауыр әсәр алу кирәк түгелдер. Аларның үзләренә яңгыр турында, урман турында, туган як турында шундый әсәрләрне ятлатырга өйрәтергә кирәктер дип уйлыйм. Менә Идел Кыямов видеоязмасына тукталасы килә. Менә ниндидер шундый кызыклы эксперименталь форматларны бәяләячәксезме? Кирәкме ул менә сыйфат ягы, съемка ягыннан?
съемка ягыннан һәм төшерүле ягыннан әлбәттә нинди форматта төшерелгән, ничек төшерелгән безгә дә кызык инде. Менә без бит әле Идил Кыямовны тыңладык, ул бит шундый монтажга да игътибар итәргә кирәктер. Менә бәлки шул кешеләр безгә әле эшкә дә килерләр, без бит белмибез Шаян ТВның бит иданың әлбәттә безнең ишекләребез һәрвакыт ачык. Иң мөһиме безгә нәфис сүзне ничек сөйләүе. Без мөһим, шуны бәяләшәкбез. Иделнең сөйләве миңа татар эстрадасын искә төшерде, никтер менә шулай бәхәсләшүләре үзара. Кызык бизәлеш, тагын инде дә булса әлбәттә бөтен яктан костюмнарга да игътибар итәбез. Костюмнарга да форматлар инде килә башлаган, шуларның берсен тәкъдим итәбез сезгә дә. Әнкәй кулын иң башыма сала. Утыр әле улым, сүзем бар. Ә мин ипләп кенә кире калган. Ярар әнкәй, ярар, соңыннан. Утырырга һич тә вакытым юк. Күрәсең бит әнә, эш көтә. Язлар җитә, безне эш көтә. Җәйләр җитә, безне эш көтә. Көзләр җитә, безне эш көтә. Бу ялгышмасам видео регистраторга яздырып җибәргән эш. Дөрестән дә җәмәгать теге уянашаны бергә дигәндәй, бүген һава торышы шундый, бүген көн җиллерәк икән дип 40 төрле токмаза яздырганчы, менә шул 15 секундлык видеолар белән булса да татар сүзенә берәр материалны әзерли башласагыз була. Әле вакыт бар, гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә. Менә егетләр инде вакытларын бушка уздырмаганнар. Лора ханым, бер искәрмә катнашырга теләүчеләр уйламасыннар. Мәсәлән, анда хәзер номинация бар бит инде, үзеңнең әсәреңне сөйләү. Былтыргысында анда безнең шагыйрьләребез, язучыларыбыз катнашты, урыннар яулады. Шуңа күрә алар гына катнашырга тиеш икән дип уйламасыннар. Безнең талантлы халкыбыз, аларның үзләренең дә ниндидер иҗат җимешләре булып, шуны сөйләргә дә мөмкинлек бар. Инде сез сүз алгансыз икән, сездән кыскача гына исемлек ишетеп булса гайбәт булар иде. Менә шушы сәхнә теле дигән фәнгә дип әйтик, инде кирип китү өчен, кызыксынучылар өчен нәрсәләрне табып укырга була бүгенге көндә? Аның буенча бераз китаплар да бар, ләкин аларны табып та булмастыр инде, чөнки алар бик аз тиражда, һәм алар таралып беткәннәр. Асия Хайруллина дигән безнең сәхнә теленең мөгаллимәсе бар иде. Рәүф Сәләхович бар, менә гафу итегез бүлдерәм, аның китаплары бар. Рәүф Сәләхович. Асия апаның укучысы инде. Бераз катлаулырак алар әлбәттә гади укучы өчен. Минемчә, иң әйбәте менә ничектер радиодан язып алып тыңларга кирәк, Шул ук Абдулла Шамуковның үз әсәрләрен, үз мәсьәләләрен укуын, башка артистларыбызның Ренат Таҗетдинов булсын, Ирек Бахманов булсын, шуларның язмаларын табып тыңласаң да сүзләрне аңларга, ничек икәнлеген белергә була. Тыңлау һәм уку кирәк. Менә нәфис сүз белән шөгыльләнүчеләргә. Бу очракта хәтер дә кирәк инде. Роза, инде яшерен батырын түгел, узган бәйгеләргә, узган елларда булган бәйгеләргә сораулар да бар иде катнашучылар ягыннан. Шул исәптән жюри карары белән килешмәүчеләр дә бар иде. Дөрес булмады, безнең белән дөрес аралашмадылар. Безгә дипломны WhatsApp-тан гына җибәрделәр, мәсәлән, исемнәр дә язылмаганнар иде дип. Һәрбер безнең татар сүзе бәйгесендә җиңгән 30 кеше була бит инде. 30 кешегә дә әлбәттә диплом һәм акчалата бүләкләр биреләчәк. Акчалата аның исемлеге булачак. Һәм бу татар сүзе бәйгесе бик дәрәҗәле һәм шушы 30 кеше дә шундый дәрәҗәгә ия булачак. Хәзер бик күп гаризалар кабул итү кампаниясе бара бит инде һәм сораулар бик күп килә. Моның өчен без аерым телефон номерын булдырдык һәм инде экранда кадерле тамашачыларыбыз, сез аны күрәсез. Аны күрсәтәчәкбез. Bütün сорауларыгыз булса, шунда яза аласыз. Разил абый, сез татар сүзенең җиңүчесен ничек итеп күрәсез? Нинди булырга тиеш ул? Айрат Арыслан дәрәҗәсендә итеп күрәсем килә. Шул дәрәҗәгә безгә максатны югарырак куярга тиеш. Чөнки әгәр дә без шуңа омтылмыйбыз икән, без кемгәдер генә түбәндәрәк дәрәҗәдәге сөйләүчегә генә үзебезне тәңгәләрсәгә тырышабыз икән, без беркайчан да зур уңышларга ирешә алмаячакбыз. Бүгенге көндә татарның иң оста сөйләүчеләре татарча кемнәр? Алар телевидениедә бар, алар радиода да бар, театрларда да бар. Әмма ләкин әлеге дә баягы
Мен инде үзем өчен күмер булган Айратар Ислам атым. Мен Илс Гаделевне бик хөрмәт итә идем. Хатын-кыз анда ал барышта дикторлар бар иде. Аннан соң тагын бер фикер әйтим әле. Мен кадәр әйтмәдем. Илхам Шакиров белән миңа бик күп аралашырга туры килде. Бергәләп җырлар да яздык. Бер заманны сорау бирдем мен. Илхам ага әйтә, "Ни эшләпсез? Менә Карурманны җырлыйсыз?" Аны бик күп җырчылар җырлый. Ни өчен әйтәм сезнеке иң күңелгә кагыла торганы? Чөнки мин Карурманны җырлаганда җыр гына җырламыйм. Мин бөтен татар халкының тарихын күңелемә аша үткәреп җырлыйм. Аның өчен тарихны белергә кирәк. Менә безнең җырчыларга, артистларга теләк шул күбрәк укысыннар иде. Тарихны, татар тарихын белмичә, татар тарихына кагылышы гомумән шундый зур кичерешләргә этәрә торган җырларны башкару мөмкин түгел. Менә әйтте бит безнең Артем, бик күп җырчылар башкаручылар үзләренең нәрсә турында җырлаганнарын уйламыйлар. Алар сүзне җырлыйлар, әмма ләкин аның эштәлеген, әйтергә теләгән фикерен җырламыйлар. Менә ул иң зур кимчелекләрнең берсе бүгенге көндә. Әгәр дә син татарча сөйләшәсең икән, син нәрсә турында сөйләшкәнеңне белергә тиеш. Һәрбер сүзнең тәмен белергә тиеш, мәгънәсен белергә тиеш. Һәрбер сүзнең артында шушы сүзнең генә мәгънәсе түгел, әллә нинди мәгънәләр ята. Аны белер өчен, аңлар өчен бик күп укырга кирәк. Менә шундый нуктада төгәлләрбез. Әлбәттә, араларыбыздан иң дип әйтерлек нәфис сүз усталарына, аларның мирасына күбрәк игътибар биреп, үзебезнең дә көчебезне сынарга курыкмасак иде. Чөнки шушындый бәйгеләрдә сыналмасак һәм кайсы бер вакытта бераз гына кыйналмасак, татар сүзенең үсеше булмаячак. Татар сүзе үтемле булсын, ул сәхнәдә генә түгел, бөтен җирдә яңгырасын. Таяныр нукта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.